Her халыкның үз юлалары бар. Илик-иликтен байрам ашы булган. Безнең әниләр бәлеш салалары, шушы бәлешне мин сезгә хәзер эшләп күрсәтергә теләйем. Туң май эретәбез. 200 грамм. Май эрегәндә уйган сөтне салабыз. Анарга күнбагыш майы өстим. Озактан бер калак ярымы туз. Хәзер туң май эреде. Туң майны салып бетәм дә, он кушам, 1 стакан. Әз генә сода салам. 1 йомыртка салабыз. Йомыртканы күп салырга ярамай. Менә шушыны хәзер бутайык та, тагын 10 кушабыз. Хәзер кул белән бутасаң да ярый. Бәлешне матур настроение белән эшләргә кирәк. Камырны озаграк бассаң, тәмлерәк була, йомшаграк була. Савытында берәбердә калмай, кулга да ябышмый. Бәлеш камыры әзер булды. Бәлешнең камыры йомшак булырга тиеш, кулга ябышмаска тиеш. Бәлешнең ишлеген әзерләгәнчек, камырны хәзер йылы ергә куеп торабыз. Байрам ашын бер генә кеше әзерләй алмый. Шуның өчен мин үземнең килендәшемне чакырам. Бергә эшләүе күңеллерәк тә, тизрәк тә, тәмлерәк тә булачак. Тәслимә, әйдә кер, әзерләй башлайык бәлеш ишлеген. Менә дустыгә бәрәңге чистартышам. Бәрәңге монда. Ә мин итне әзерләйм. Без бүген каз итеннән бәлеш ясайык. Бәлешне төрле иттән эшләргә була. Каз белән үрдәкнең итеннән бигрәк тәмле була. Бәлешкә вак кына итеп турарсаң, тизрәк пешә, тәмлерәк була. Мин куян итеннән пешерәм, минем ирем охотник, ул куян алып кайта да, минне шушылай ваклап, кырына үрдәк ите кушам. Ана шунда куяндан бәлеш ишче тәмлерәк була. Ә казныкына ул булай да симез, берәбердә кушмасаң да була. Бәлеш әзерләгәндә без килендәшләр белән бергә әзерләйек. Килендәшләр белән бер авылда торабыз. 4 килендәш без. Җитте, хәзер вакларга кирәк. Күп кирәкми бәлешкә суган. Әз генә. Ваклап бетәбез дә, хәзер бәлешкә кушабыз. Бурыч салабыз. Анысы кем ничек ярата инде. Туз салабыз. Хәзер бәрәңге кушырга кирәк. Бәрәңге әзерме? Тәслимә. Әйдә. Яраткан кеше бәрәңгене күбрәк тә өстәлә. Кем вагракта ясап салып була. Без эрегенә пешерәбез инде. Тәмлерәк булсын өчен. Хәзер яшелчә салырга кирәк. Петрушка белән укроп. Әле үк тәмле исләре чыга башлады. Кишер әзерме? Тәслимә. Кишерне дә салайык. Еще лавровый лист туз өстәйек. Бутагач безнең ишлек әзер була. Хәзер камыр җәябез. Бәлеш камырын 2гә бүлергә кирәк. 2гә. Менә монысын өсткелегенә куябыз. Монысын бәлешнең төбе була. Токтага әз генә он сибеп. Бәлешебез тышы йомшак булган. Шуны җәям. Хәзер Тәслимә син табан алып кил. Тәслимә, бәлешнең камыры әзер, салайык. Хәзер бәлешнең төбен куябыз. Шулай. Ишлеген сал. Син салып бетер, ә мин капкачын җәям. Төбендә бит бәлешнең тәме, өстә юка булса, ул шытырдап пешә. Бәлешкә чак кына әз генә күнбагыш майы салабыз. Чак кына менә шулай. И шурпа. Ярты стакан. Менә шулай булды. Кырларын матурлап бүгеп. Һавасы кырдан чыгарга тиеш түгел. Хәзер бәлешнең өстендә бәләкәй генә кишек ясайык. Пары чыксын өчен, бәлеш кырдан бәреп чыкмасын өчен. Безнең бәлеш әзер. Мишкә тыксак та була. Миш әзерме? Тәслимә. Хәзер моны 2 сәгатькә мишкә тыгабыз. Менә шулай. Миш безнең кызу булырга тиеш бәлеш өчен. Пешкән микән? Бәлеш пешкән. Бәлешебез әзер.
boşamoqchamiz. Hozir moylayık. Shu temni bo'lsam uchun moylab chiqaramiz. Mana shulay. Yoltirab turib. Bizning belish hazır. Oşağız temni bo'lsin.